Минем яраткан кыш бабайым конкурсын уздыру идеясы район башкарма комитетінің мәдәни үсеш үзәге үзәк китапханә һәм дуслык дружба туслах район газетасы редакциясыныкы. Бәйге мәктәп укучыларында зур кызыксыну уяткан. Балаларның 70ләп эш тәкъдим итүе дә шул хакта сөйли. Дед Мороз всем под елку, мальчишкам машинки, девчонкам заколки. В мешке его все есть, и даже районка. Ведь скучно ему не бывает нисколько. Раздаст он подарки и сядет в сторонке. Дружба прочтет от корки до корки. Булат һәм Камил Мөбарәк шиннарның кыш бабайлары һәм кар кызлары бүләк янчыгында конфет прәннектән тыш район газетасына язылу купоны да бар булып чыкты. Бүген конкурс комиссиясе әлеге эшләрне карап, берничә номинация буенча җиңүчеләрне билгеләде. Яраткан кыш бабайларын иҗади һәм фантазияле итеп тәкъдим иткән малай кызларның исемнәре озакламый мәгълүм булачак. Аларны шәһәр чыршысы бәйрәменә чакырырга ниятлиләр. Җиңүчеләр бүләксез калмас дип ышандыралар оештыручылар.